Әүвәл Аллаһы күкне һәм җирне яратты. Җир йөзе әле сурәтсез, буп-буш, төпсез упкын, караңгылык эченә чумган. Аллаһының рухы сулышы сулар өстендә гизә иде. Аллаһы яктылык булсын дип боерды. Һәм яктылык булды. Аллаһы яктылыкның яхшы булуын күрде. Һәм аны караңгылыктан аерды. Яктылыкны көн дип, караңгылыкны төн дип атады. Кич булды, иртә булды, бер көн кичте. Аллаһы суларның уртасында бер гөмбәз булсын, суларны бер-берсеннән аерсын дип боерды. Нәкъ шулай булды. Аллаһы гөмбәзне яратты. Гөмбәз астындагы суларны гөмбәз өстендәге сулардан аерды. Аллаһы гөмбәзне күк дип атады. Кич булды, иртә булды, икенче көн кичте. Аллаһы күк астындагы сулар бер урынга җыелсын да, коры туфраклы ялан калкып чыксын дип боерды. Һәм нәкъ шулай булды. Аллаһы коры туфрак яланын җир дип атады. Җыелган суларны диңгез дип атады. Аллаһы боларның яхшы булуын күрде. Аллаһы туфрактан яшеллекләр үсеп чыксын. Төренә күрә орлык бирә торган төрле үләннәр җимешендә үз төренең орлыгын өлгертә торган җимеш агачлары үссен дип боерды. Һәм нәкъ шулай булды. Җир өстендә яшеллекләр, төренә күрә орлык бирә торган үләннәр, җимешендә үз төренең орлыгын өлгертә торган җимеш агачлары үсеп чыкты. Аллаһы моның яхшы булуын күрде. Кич булды, иртә булды, өченче көн кичте. Аллаһы күк гөмбәзендә җир йөзен яктырта торган, көнне төннән аера торган яктырткычлар булсын дип боерды. Алар вакыт, ел фасылы һәм көн исәбе галәмәтләрен күрсәтеп торсыннар. Һәм нәкъ шулай булды. Аллаһы ике бөек күк җисемен, зурысы көн белән, кечесе төн белән идарә итүче яктырткычларны һәм йолдызларны яратты. Җир йөзен яктыртып, көн вә төн белән идарә итсеннәр һәм яктылыкны караңгылыктан аерып торсыннар өчен Аллаһы аларны күк гөмбәзенә урнаштырды. Һәм моның яхшы булуын күрде. Кич булды, иртә булды, дүртенче көн кичте. Аллаһы сулар терек җан ияләре белән тулып ашсын. Җир йөзе өстендә һәм күк гөмбәзе астында кошлар очып йөрсен дип боерды. Һәм Аллаһы зур диңгез җанварларын, төрләренә карап, суда кайнашкан барлык җан ияләрен Барлык төр очар кошларны яратты. Моның яхшы булуын күрде. Аллаһы аларга үзенең фатихасын бирде. Үрчегез, ишәегез, диңгез суларын тутырыгыз. Җир йөзендә кош-корт үрчегәннән үрчесен, диде. Кич булды, иртә булды, бишенче көн кичте. Аллаһы җир йөзе үзендә төрле токымдагы җан ияләрен, кыргый хайваннарны, терлек һәм хәшәрәтләрне булдырсын дип боерды. Һәм нәкъ шулай булды. Аллаһы җир йөзендә төрле токымдагы җан ияләрен, кыргый хайваннарны, терлек һәм хәшәрәтләрне яратты. Моның яхшы булуын күрде. Аллаһы кешене үз сурәтебездә, үзебезгә охшатып яратачакбыз, диде. Кеше диңгездәге балыклар, күктәге кошлар, җирдәге хайваннар, җирдә хәрәкәт итүче барлык тереклек һәм хәшәрәтләр өстеннән, җир йөзе өстеннән хакимлек итсен. Шулай итеп, Аллаһы кешене үз сурәтендә Аллаһыга охшатып яратты. Кешеләрне ир-ат һәм хатын-кыз итеп яратты. Аларга фатихасын бирде. Үрчегез, ишәегез, диде. Җир йөзен тутырыгыз, аны буйсындырыгыз. Диңгездәге балыкларга, күктәге кошларга, җир йөзендә хәрәкәт иткән барлык җан ияләренә хуҗа булыгыз. Аллаһ әйтте: Менә туфракта орлыктан үсә торган һәрбер үләнне, җимешендә орлыгы өлгерә торган һәрбер җимеш агачын сезгә тапшырам. Алар сезгә ризык булсын, диде. Җир йөзендәге һәрбер хайванга, күктәге һәрбер кошка, үзендә тереклек сулышын тойган һәрбер җанварга азык итеп яшел үлән насыйп итәм. Һәм нәкъ шулай булды. Аллаһы үзе яраткан нәрсәләрне күздән кичерде. Һәм менә һәр нәрсәнең гаять яхшы икәнлеген күрде. Кич булды, иртә булды, алтынчы көн кичте. Күкнең һәм җирнең, андагы бөтен нәрсәнең яратылышы әнә шулай тәмамланды. Аллаһы үз эшен җиденче көнгә бетерде. Җиденче көнне ул мөбарәк кылды. Аны изге бер көн итәрәк аерды. Чөнки Аллаһы бөтен эшлисе, башкарасы эшләрен тәмамлап, ул көнне ял итте.